Xayrli kech, hurmatli televizor qarovchilar. Yozni uzatib, jeyni qarşılagan kechda Sobo Dolqinlari televideniyesi Shiratdagi jumga kun chiqarilishini taqdim etdi. Bugun 30 may ham efirda Otna informatsion programmasi. Studiyada Gulnaz G'ataulina. Bugun sizning e'tiborga Соңгы кыңгырау соңгы дәрескә дәште. Районыбыз мәктәпләрендә 24 майда соңгы кыңгыраулар шыңлады. Якташыбыз академик Әбрар Каримуллинның тууына 100 ел тулу уңаеннан Үзәк китапханәдә галимнәр катнашында республика күләм иҗади эзләнү конференциясе үтте. Авыл хуҗалыгында җаваплы чор районыбыз кырларында тирлек азык әзерләүгә керештеләр. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Авыл хуҗалыгында җаваплы чор башланды. Районыбыз кырларында тирлек азыгы әзерләүгә керештеләр. Хәзерге вакытта районыбыз хуҗалыкларында катнаш азыкны киптереп, синажга ташыйлар. Һава торышлары уңай торганда синаж салуны ашыктырырга кирәк ди агрономнар. Алдагы хәбәребез игенче хуҗалыгыннан әзерләнде. Игенче хуҗалыгында 468 гектар арыш мәйданнары исәпләнелә. Бүгенге көндә хуҗалыкта синаж салу эшләре бара. Азыкны шушы көннәрдә әзерли башлаганнар. Әлеге эшкә Макдон һәм 2 Ягуар комбайннары җәлеп ителгән. Илнар Мансуров басуларда арышны ура, калганнары исә шуны синажга турата. Бу культура мәйданнарында эшләрне 2-3 көндә бетерү планлаштырыла. Без килгәндә 385 гектар җирдә арыш урылган иде. Әлбәттә, бу вакытта һава торышының тотрыклы булуы да бик зур роль уйный. Белгечләр фикеренчә, көн кирәгеннән артык кызу торган очракта урылган массаның кибеп сыйфаты төшүе ихтимал. Әдәмлылык 60-65% булырга тиеш. Хәзерге моментта хуҗалыкта күзгә арыштан яшел азыкка синаж әзерләү бар инде. Хәзерге моментта уру процессы. Бүгенге көнгә безнең хуҗалыкта 574 гектар күзгә культуралар бар, бөтенесе әйбәт кышлап чыкты. Шуның эченнән безнең 30 гектар третикали чәчелгән исемәнәгә, 35 гектар күзгә будай, 41 гектар күзгә арпа чәчелгән, 83 гектар күзгә арыш үзе симәнәгә кала, перехаящий фондка. Шуннан калган барлык майдан безнең 385 гектар яшел азыкка салыначак. Быел ел бер яктан уңайлы кисә дә, бер яктан кирлеге дә булды. Менә арыш өлгерде, басуга урыга кире алмыйча тордык. Урыга кирип булуга, азык салырга урыга тотындык инде. Бүгенге көндә безнең 385 гектарның 200 гектар тирәсе урылгандыр. Уңыш чыгышына килгәндә без 170 центнер средний урожай белән барабыз. Басуның үзенчәлекләре бар, ләкин шул 170 центнер урожай белән тәмамлый алырбыз. Яңадан бер үзенчәлек безнең хуҗалыкта актуаль проблема салам проблемасы иде. Яңадан менә бу арышны урып алганнан соң арыш яңадан калачак, яңадан дым бар, ашлама кертелгән. Шуның исәбенә яңадан үсеп чыга. Әгәр дә сугырлык өлгерә икән без аны сугып алачакбыз. Андый еллар булды. 15 центнердан алып 20 центнерга кадәр арышның уңыш биргәне булды. Әйбәт басуларда, яхшы басуларда. Әгәр дә инде өлгереп җитми икәнен алдан күрсәк инде, без аны урып, пакуска салып, салам итеп присап алачакбыз инде. Бу төп актуаль проблеманың чишүе була инде. 6 КАМАЗ машинасы синаж ташуда катнаша. Минтимер Газизов тракторы белән шулай ук яшел масса ташый. Аның авыл хуҗалыгында 40 елга якын эш стажы бар. Барлык һава шартларына да чыдамбыз, уңыш кына әйбәт булсын ди ул. Басуда язык чәчүдә тормада идек тә инде башта. Ана күгәрәк чәчте. Мәхәр синарга. Синар ташыйбыз. Кем эшләми, шул ашамый диелә халык мәкалендә. Ә биредә барысы да хезмәттә. Тырышып эшләүчеләр өчен 2 тапкыр ашату каралган. Уңайлы контейнерларга беренче һәм икенче ашларны алып киләләр. Әйбәтләп тукланганнан соң янәдән ныклап торып эшкә керешәләр. Синаж төялгән техникалар шикше бүлегендә урнашкан үлчәү аша үтә. 100 тоннага исәпләнелгән әлеге үлчәү язгы чорда гына файдалануга тапшырылган. Аның эчке өлешенә яңа җиһазлар урнаштырылган, интернет кертелгән. Үлчәүдән мәгълүмат минуты секунды белән тиешле программага куелып барыла. Гомумән, хуҗалыкта ел саен нинди дә булса яңалык булдырырга тырышалар. Җаваплылыгы шикләнгән игенче җәмгыяте үзенең эшен 2016 елдан бирле алып бара. Инде безнең биләмәлектә 5600 сыру җирләре исәпләнә. Бүгенге көндә 3750 баш мөгезләре терлек. Шулар эченнән 1250-се сыерлар, савым сыерлары. Бүгенге көнгә күрсәткечләргә килгән вакытта бер сыердан уртача 30 литр сөт савып барабыз. Инде игенчелек тармагына килгән вакытта безнең инде чәчүләр полностью бетте. 680 гектар кукуруза чәчтек, 600 үлән мәйданнарын чәчүләре бетте. Безнең инде алда планнар күп еллык мәйданнарның симәнә мәйданнарын арттырып, шулардан сатып акча керемен арттыру
буенча эш алып барабыз. Без инде быел нелердән бер төрле культуралардан семинар алып 2024 елда 25 ел өчен күрше районнарга, үзебезнең район хуҗалыкларына семинар сатуны оештырган идек. Бу инде элитный семинар. Шулай ук инде безнең стройкалар, төзелешләр, юл төзелешләре бара хәзерге вакытта. Сабан туярга әзерлекләр бара, карма әзерләүләр, бөтенесе бергә. Һәм инде шулай ук торакларда вентиляциялар кую, җәйге сезонга әзерләнү. Шулай ук яңа торак эшләнеп ятыла бүгенге көндә шикше отделениесендә таналарга. Шушы тәртиптә эшләр алып барабыз бүгенге көндә. Синаж чокырында да эш кайнап тора. Биредә К700, Т150 тракторлары эшли. Беренче траншеяга 1600 тонна синаж салынган. Калган күләмне җиргә салырга планлаштыралар, чөнки күп еллык мәйданнарның уңышы куандырырлык. Илһам Галиев та авыл хуҗалыгында армия хезмәтеннән бирелгән. К700 тракторчысы эттерсә, Илһам абый кайткан массаны тыгызлап тора. Шулай итеп икәү бергә җайлаштырып эшли алар. Менә синаж салып ятабыз инде. Шушы тракторда Ondan soң уборка вакытында комбайнда эшлим инде, Аллага шөкер. Барлык эш тә бер-берсе белән рәттән бәйләнеп бара. Алда зур эшләр көтә. Кыска срокларда арышны синажга салып бетереп, күп еллык үләннәрне ура башлаячаклар. Дәвам итәбез. Һәр җирдә тәртип, һәр урында төгәллек булырга тиеш. Республикада чисталык 2 айлыгы тәмамланса да, рейдлар дәвам итә. Әлфия Мөбарәкова бу хакта тулырак сөйләр. Кичә районыбызга Казанда техник шартларының юл буе полосаларын файдалануның билгеләнгән тәртибен үтәүне тәэмин итү буенча белгечләре килде. Һәм алар районыбызның баш экологы, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе вәкилләре белән районда рейд үткәрделәр. Иң элек Байлар сабасы урамнары буйлап йөреп чыктык. Чисталык һәм тәртипнең торышы белән таныштык. Вазгыять канәгатьләнерлек. Әмма Ленин урамы белән Совет урамын тоташтыручы тыкрыкта шүп салу контейнерлары янына киселгән куаклар һәм бакча шүбе китереп салучыга ни дияргә соң? Инде күп меңне йөрсәк тәген, әмма дә ләкин без уйлаган чиста дип уйласак та, без уйлаганнан да тыш менә безнең инде шушы менә бу үсемлекләрнең калдыклары дип әйтә атала инде бу федеральный классификационный каталог отходта, шундый отход безнең Ленин урамының 18-нче йорт кырыендагы контейнер площадка кырыена шундый шүп салганлыгы ачыкланды. В рамках экологического двухмесячника мы совершаем объезды районов Татарстана. На наличие мусорных свалок, отходов жизнедеятельности, которые складируются вне контейнерных площадок. И в целом по району ситуация благополучная. Вдоль дорог особо мусора нет, строительного мусора тоже нет. Рейдта катнашучылар Сабада яңа салынып килүче индустриаль паркка төп юлдан кирү һәм чыгу юлларын карап, тикшереп, нормага килүен раслап, җентекләп өйрәнделәр. Бу инде юлларда хәүф-хәтерләр булмасын өчен шулай эшләнә. Мы также проводим аудит тех объектов, которые построены на территории Сабинского района и примыкают к автомобильным дорогам Республики Татарстан. Сейчас мы находимся на объекте агропарк Саба. Данное примыкание было согласовано с установленном порядке, в том числе со всеми заинтересованными организациями. Получена схема организации дорожного движения на период строительства и эксплуатации объекта. И сейчас, как мы видим, объект эксплуатируется. Нами произведены необходимые замеры, проверено фактическое соответствие знаков в схеме организации дорожного движения и в целом осмотрено само примыкание от объекта к дороге. Хочу отметить, что собственник выполнил все необходимые требования. Примыкание построено в соответствии с требованиями ГОСТов и иных нормативно-правовых актов. И в данном случае никаких затруднений для безопасности дорожного движения в целом, как на дороге, так и конкретно в данном месте, не зафиксировано. Рейд дәвам итә. Менә без Агрохим сервис карамагындагы известь чыгару карьерында. Менә без хәзерге вакытта Саба Агрохимның известь чыгара торган карьерында, инде бу карьерның бүтән документаль лицензияләре дә бар известь чыгару өчен. Бу инде шушы үзебезнең район территориясендә яши булган туфракның яшелеген бетерү өчен известь ясый торган карьер инде. Монда инде бүгенге көндә гаепләре юк, алынган җирне яңадан рекультивациясын ясап баралар, барда тәртиптә.
Һәр урында тәртип булырга тиеш дигән идек. Карьерда бүген дистәгә якын техника эшли. Алар ачы туфраклы җирләрне извислау өчен извис чыгара. Җирдән файдалану өчен лицензия алынган. Ә инде извис алынган җирләрне ГОС таләпләренә туры китереп, агачлар утыртырлык яки авыл хуҗалыгы өчен файдалы һәм яраклы итеп калдырырга кирәк. Карьерда эшләүчеләр моны яхшы белә. Элеккеге елларда җирне йыртып извис чыгарган җирләр тулысы белән тәртипкә китерелгән. Рейд тамам. Соңгы нәтиҗәләр куанычлы. Һәр урында тәртип булганны яратабыз. Ә моңа ирешү өчен һәр җирдә эшне дөрес оештырырга кирәк. Узган шимбәдә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен барлык мәктәпләрдә соңгы кыңгыраулар чыңлады. Районыбыз мәктәпләрен бу уку елында 143 11-нче, 353 9-нчы сыйныф укучысы тәмамлый. Шәмәрдән үсеш лицейы белән быел 13 укучы сабуллаша. Анда булган соңгы кыңгырау бәйрәме турында киләсе хәбәребездә. Соңгы звонок, соңгы дәрес. Ник бераз соңламадың? 11 ел буена үз борчу мәшәкатьләре белән узган мәктәп еллары бик озак тоелса да, бу көн укучылар өчен моңсурак булды. Чөнки алар өчен мәктәп диварларыннан аерылыр минутлар якынлаша. Мәктәптә бәйрәм ыгы-зыгысы. Укучылар, классташлары, укытучылары, әти-әниләре, якыннары белән истәлеккә фотога төшә. Сегодня у нас очень торжественный день, последний звонок. С одной стороны, мы очень рады, что этот день, что вот год заканчивается, что мы 11 лет отучились. С другой стороны, грустно, что начинается взрослая жизнь, и уже мы больше там не придем в школу, не сядем за парты. Я хочу сказать всем учителям огромное спасибо. Они были всегда с нами, всегда нас поддерживали. Иногда ругали, но это естественно. Своим одноклассникам тоже хочу сказать огромное спасибо. Мы вместе смеялись, вместе веселились, там контрольные решали, списывали, гуляли. В общем, всем огромное спасибо. Я хочу поблагодарить всех учителей, всех люблю, всем удачи на экзаменах, всем моим одноклассникам. Все, мы все дружные, всех друг друга любим. Лицейда бу уку елында 11-нче сыйныфны 13 укучы, 9-нчы сыйныфны 72 бала тәмамлый. Укучыларны мәктәп җитәкчелеге, район хакимияте, Мәгариф, Шәмәрдән магистраль газ үткәргеч линия производства идарәләре вәкилләре, Шәмәрдән авыл җирлеге җитәкчесе Дин Әхле котлады. 11-нче классна безнең 143 егетебез, кызларыбыз тәмамлый. 9-нчы сыйныфны 393 егетебез, кызыбыз тәмамлап чыга бу мөскендә. Biz инде уйлыйбыз 9-нчы сыйныфтан соң күп балалар безнең калырлар дип 10-11-нче сыйныфта укырга. Инде 11-нче классларның инде берничектә мәктәптә кала торган түгел, алар инде үз юлларын олы тормышка тотачаклар инде. Лисе килә инде үзләренең тормышында, киләчәк тормышында үзләрен табырга, уку йортларына керергә, матур итеп укып чыгып, специалистларга әйләнергә, матур итеп эшләргә. Мин уйлыйм инде безнең инде мөмкинлекләр күп. Татарстанда гына түгел, күп балалар инде безнең Санкт-Петербургта укый, Мәскәүдә укый, Екатеринбургта укый, Ижевскида укый. Мин инде уйлыйм, мөмкинлекләр бар. Барыгыз да сезнең 11-нче классны тәмамлыйсыз икән инде, значит сезнең киләчәктә югары белем алырга сезнең теләгегез бар дип. Әйтәсем килә, мөмкинлекләр бар. Без инде үзебез менә хакимияттән дә хатлар белән һәм башкалар белән булышырга тырышабыз, квоталарга эләгергә тырышабыз. Инде матур гына итеп укырга керерсез дип уйлыйм. Инде ел нәтиҗәләре ясаганда да әйтергә кирәк, 2024-25 уку елы ул нәтиҗәле булды. 188 безнең призер, победитель бар Олимпиадада, республикада. Яңадан 7 победитель бар Россия уровеньда. Киләчәк турында әйткәндә, әйтәсем килә, без инде сезне һичшиксез үзебезнең районыбызда көтеп калабыз. Чөнки бүгенге көндә күп кенә предприятиялар оешып килә, бюджет оешмаларында безнең шактый гына эш урыннары барлыкка килә. Укучыларны киләчәк тормышка озатырга ветеран укытучылар да чакырылган иде. Аларга истәлек бүләкләре тапшырдылар. Сәхнәдә 9-нчы сыйныфлар. Кайберләре өчен бу биюләр сабуллашу вальсы, ә кайберләре әле үзләренең белем алуларын 10да да, 11дә дә дәвам итәчәк. Ә менә Рияна 9дан соң китәргә карар кылган. Ул тренерлыкка укырга тели. Заканчиваю 9 класс. Потом я в спортивный колледж поступлю и буду учиться на тренера. Настольный теннис буйнча. У меня самые лучшие одноклассники, учителя самые добрые. Буду по ним всем скучать. Спасибо всем учителям, которые нас учили, требовали от нас. Я благодарна то, что я с ними связалась.
В дальнейшем желаю вам удачи. Лейсан Сабирҗановның 9-ны тәмамлаучы улы мөстәкыйль тормышка әзерләнә. Ана өчен бу мизгелләр аеруча моңсу. Менә минем улым 9-нчы Б классын тәмамлый, Сабирҗанов Салават Илнурович. Хәзер менә имтиханнар башлана инде, алла бирсә. Мин аларга бик күп итеп уңышлар телим. Һәммәсенә дәгән 9-нчы класска да, 11-нчы классларга дәгән ак юллар аларга, үз юлларын табып, уңышлы юллар булсын һәммәсенә дәгән. Бәйрәмдә укучыларның укытучыларына, әти-әниләренә булган рәхмәт сүзләре һәр даим яңгырап торды. Әти-әниләрнең күңелендә хисләр өермәсе. Әле кайчан гына нәни кызчыгың яки улың, бүген инде буй җиткән егет кыз. Балаларына карата алар бары изге теләктә генә. У меня заканчивает дочь в этом году 11 классов. Это очень волнительный день для родителей, для учителей, которые выпускают, потому что сейчас начинается пора экзаменов. Это тоже очень ответственный период для детей. Мы им всем желаем успехов, чтобы они выбрали ту дорогу, о которой они мечтают. Самое главное, им крепкого здоровья. Мы их всегда поддерживаем, и они всегда могут обратиться к учителям, которые их учили. Я сама тоже учитель, поэтому мне тоже это все знакомо, через что проходят учителя. Самое главное – успехов, и пусть они найдут хороших друзей, хороших людей и свою дорогу. Уку елында төрле фән олимпиадаларында, район һәм республика күләм спорт ярышларында җиңү яулаган, призлы урын алган, яхшы нәтиҗә күрсәткән, лицейның җәмәгать тормышында актив катнашкан укучыларга мөгаллимнәре дә бик рәхмәтле. Чөнки бу уңышлар биргән белемнәренең, куйган хезмәтләренең татлы җимешләре. Безнең бу елны зур уңышлар бар. Менә бу балаларыбыз белән алар олимпиадаларда да катнаштылар. Республиканский, российский олимпиадаларда зур урыннарыбыз бар. 25ләп урын бар безнең. Мин инде укучыларыбызга телим, исән-сау гына әйбәт кенә билгеләргә, әйбәт кенә балларга бирсеннәр үзләренең имтиханнарын һәм алар үз теләгән уку йортларына керүләрен телим. Аллага шөкер, уку елын тамамладык. Алла бирсә, барысы да экзаменнарны бирерләр, уку йортларына керерләр, исән-сау булалар. Алла бирсә, үзебезнең саба якларына кайтып эшләрләр, укытырлар. Шундый өметтә калабыз. Әйе, алар бүген чыннан да мәктәпнең горурлыгы, аерылгысыз бер кисәге. Нәкъ менә мәктәпләрдә тупланган беренче белемнәр кеше аңында мәңге саклана һәм кыңгырау чыңыда гомергә онытылмас булып күңелгә уелып кала. Гүя соңгы кыңгырау соңгы дәрескә генә түгел, ә ул аларны яңа тормышка, олы үрләр яуларга дәшеп яңгырый. Узган атнаның пәнҗешәмбе көнендә Саба урта мәктәбе шаулап гөрләп торды. Уку елы дәвамында республика күләм иҗат ярышларында нәтиҗәле чыгыш ясап, призлы урыннар яулаган укучылар бүләкләнде. 14 яше тулган райондашларыбызга паспортлар тапшырылды. Саба дрон ярышлары үткәрелде. Балаларга һөнәри юнәлеш бирү һәм һөнәр сайлауда дөрес юлны билгеләү бер вакытта да актуальлыгын югалтмый. Районда һөнәрләр белән таныштыру мәктәпкәчә яшьтән үк башлана. Иң мөһиме балаларның һәр һөнәрнең кирәкле булуын һәм кешеләргә файда китерүен аңлаулары. 2019 елдан район җитәкчелеге ярдәме белән Саба бала һөнәр проекты тормышка ашырылып килә. Әлеге проект кысаларында балалар районда эшләп килүче оешмаларда булып, төрле һөнәрләр белән танышалар. Һөнәри салыкны арттыру, башлангыч белемнәрне ныгыту максатыннан яшь мастер чемпионаты үткәрелә. Саба урта мәктәбендә үткән бәйрәмдә чемпионатның 6-нчы региональ һәм 5-нче регионара этапларында җиңүгә ирешкән балалар бүләкләнде. Җиңүче, призер балаларны, аларның әти-әниләрен, остазларын Саба районы башлыгы Рәис Миннаханов тәбрикләде һәм бүләкләде. Белем алу бер һөнәрлек ул, икенче. Шуның өчен киләчәгебез алар берсенә берсе бик каты бәйле.
Һәм инде менә уңышларыбыз, сезнең тырышлык, алар бүген инде сез күреп китәрсез. Һәм инде киләчәктә сезнең бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын, сезнеке ашса, безнеке булачак дигән кебек, бергә матур итеп яшәргә язсын, булганны игелеген күрергә язсын. Бөтенегезгә кырыштай сәламәтлек, һәм инде бергезне-бергез хөрмәтләп матур итеп яшәргә. Районыбызның балалар бакчаларына йөрүчеләр, мәктәп укучылары, оста пешекче, эш дизайн, график дизайн, рәсем сәнгате, чәч тараш, башлангыч сыйныфлар укытучысы, ресторан сервисы, туризм, фермерчылык, урманчылык компетенцияларында катнашып, югары нәтиҗәләргә ирешкәннәр. Лесхоз урта мәктәбе укучысы Айша Галиева мәсәлән, чәч тараш компетенциясендә регионара этапта беренче урынны яулаган. Бу җиңүдә Айшаның остазы укытучысы Фирүзә Яруллинаның әнисе Рәсилә ханымның да өлеше зур. Фантазияны күрсәтергә була, анда эшләргә рәхәт булды. Миңа бик ошый прическалар ясарга, үземне фантазиямны күрсәтергә. Манекенда өйрәндек. Аннары безнең модель кызыбыз да бар, Инзилә, классташы. Аңа да бик зур рәхмәт. Безгә инде парикмахерда әзрәк булышты, минем апай дагын парикмахер. Ул да ярдәмен күрсәтте, аңа да рәхмәт. Бергә шулай әнисе, Аиша, апай, үзем бергә эшләдек. Бергә булганда була. Авырлыкларны бергә җиңеп чыктык. Сабаның шоколад балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Россиянең инженер кадрлары халыкара конкурсында катнашып, икарионоклар категориясендә Чиләбе шәһәрендә узган конкурс финалында яшь инженер номинациясендә җиңүчеләр булдылар. Һөнәри осталык буенча профессионаллар 2025 чемпионатының төбәк этабында уңышка ирешкән Саба аграр көллияте студентлары һәм аларның остазлары да сәхнәгә чакырып хөрмәтләнделәр. Техник иҗат юнәлешендә уку елы дәвамында уңышларга ирешкән укучылар, ярышларда җиңү яулаган укучыларга да бүләкләр тапшырылды. Иң күп ярышларда катнашып, җиңүләр яулаган Шәмәдән лицее укытучысы Павел Осипов күчмә кубокка лаек булды. Учебный год у нас прошел успешно. Мы постарались завоевать кубок. С помощью ребят у нас получилось. Ибрагимов, Коваль Виталий, Иванов Андрей. Мин авиамоделированиянын кружокка йөрим. Беренче класстан инде. Мин бер тапкыр беренче местаны завоевать иттем. Ул миңа җиңел бирелмәде, но мин аны эшләдем. Аннары яшьлек яшьләр үзәге һәм Саба районы алдынгылар хәрәкәте җирле бүлеге тарафыннан 14 яше тулган яшьләребезгә паспортлар тапшырылды. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм Патриот Татарстан Республикасы дәүләт автономияле учреждениесе директоры Айсинә Нәгыймова балаларга кешенең шәхсен билгеләүче иң мөһим документ булган паспорт тапшырып, әлеге чараның әһәмиятен ассызыкладылар һәм изге теләкләрен җиткерделәр. Бу көнне 62 укучыга тантаналы төстә паспорт тапшырылды. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан Россия граждан дип аталган паспорт бирү акциясы ул инде бик күп еллар дәврендә үзе. Бу паспорт тантанасын тапшыруның без төрле районнарга чыгабыз. Менә бүген көндә дә шатланып карап утырдым. Безнең киләчәгебез бар, яшьләр күп. Һәм әйтәсе килә, менә әле бу безнең бу чарада оештыру буенча беренче район 62 бала. Моңарчы без районнарга барсак 20-25 бала булса максимально. Бүген монда шуның хәтле бала җыелган. Шуның хәтле бу балалар инде безнең киләчәгебез. Бүген көндә ватанпәрвәрлек хисләре безнең балаларда бик көчле дип әйтәсе килә. Чөнки шушы ватанпәрвәрлек хисләрен саклап калу өчен безнең республика күләмендә бик күп кенә чаралар уздырыла. Мәктәпләрдә чаралар үтә, күп кенә хәрби патриотик клублар эшли безнең район үзәкләрендә, мәктәпләрдә. Анда балалар шөгыльләнәләр. Шунда шөгыльләнгәндә аларга ничек әйтим, патриотик хисләрен аларга прививать итәләр. Бүген көндә балалар хәтта 1-2 ел элек булганга караганда дагы патриотик хисләре балаларда бик көчле. Районда укучылар арасында техник иҗатны популярлаштыру, аның юнәлешен тагын да арттыру буенча соңгы елларда күләмле эш башкарыла. Авто, суда, авиамодельләр, робототехника юнәлешләре буенча дәвамлы һәм нәтиҗәле эш алып барыла. Төрле станоклар белән җиһазланыш та югары дәрәҗәдә. Укучылар иң заманча аппаратларда кече яшьтән үк эшләргә өйрәнәләр. Саба дрон ярышлары башланганчы әлеге төр бәйгеләрдә бик күп мәртәбә җиңүләр яулаган Казан шәһәреннән Булат Нургалиев күрсәтмә чыгыш ясады. Меня в этот вид хобби привел папа. Мы начали
с образовательных дронов и потом перешли в FPV-квадрокоптеры. И так начали тренироваться и стали все больше и больше летать. Я участвовал в разных чемпионатах и почти везде забирал первые и вторые места. Yarışlar 2 yaş kategorisында 7-10 һәм 11-15 яшьлекләр арасында 2 этапта барды. Бүген без Саба дрон дигән дроннар ярышына җыелдык. Без инде бу ярышта 2 этаптан тора торган ярышта беренче этабыбыз безнең менә балалар компьютерда очарга өйрәнәләр, симуляторда очалар. Без инде анда урыннар белгилибез. Аннары безнең балалар инде спортзалда очачаклар. Дронда, шын дронда, шулай иттереп без бүгенге шушы ярышлардан 2 турдан торган ярышта җиңүчеләрне билгеләячәкбез. Безнең инде әле бу Саба районы өчен яңалык. Без менә үзебездә Икшермә кадет мәктәбеннән ярты ел гына эшлибез бу кружокта. Шуңа да карамастан инде безнең уңышларыбыз бар. Өйрәнеп киләбез. Менә ярышлардан ярышларга йөреп, инде бүген менә шулай насип булды үзебездә менә шундый зур ярыш оештырырга. Безнең инде катнашучыларыбыз да күп килгән. Безнең мәктәпләргә зур рәхмәт, укытучыларыбызга, өстәмә белем бирү укытучыларына инде 50-гә якын укучы белән шушы ярышларны башкарып чыгарга инде безнең исәбебез. Саба дрон ярышлары бик мавыктыргыч һәм җанлы барды. Һәр яшь категориясендә җиңүчеләр бүләкләнде һәм иң көчле командалар ачыкланды. 3нче урында Симит, 2нчедә Саба урта мәктәбе, 1нчелекне Икшермә кадет мәктәбе командасы яулады. 26 май көне Сабан Төймәдәни спорт комплексында 2024-2025 уку елында фән олимпиадаларында зур җиңүләр яулаган укучыларны, аларның остазларын, әти-әниләрен бүләкләү тантанасы булды. Шулай ук ел укытучысы бәйгесе җиңүчеләре дә хөрмәтләнде. Саба районының яхшы укучылары, тырыш укытучылары белән горурланырлыгы бар. Фән олимпиадалары нәтиҗәләренә күз салсак, моның шулай икәнне тагын бер кат ышанасың. Сәхнә шите, грамота һәм символик күчтәнәш белән тулы. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов бәйрәмдә катнашучыларга тәбрикләү сүзе белән мөрәҗәгать иткәннән соң бүләкләүләр башланып китте. Иң элек ел укытучысы бәйгесендә үз фәне буенча иң яхшы исеменә лаек булган укытучылар бүләкләнде. Балалар бакчалары тәрбиячеләре дә читтә калмады. Шулай ук тәрбия һәм өстәмә белем бирү хезмәткәрләренең һөнәри осталыгы бөтен Россия конкурсының муниципаль этабында җиңүче укытучы, логопед, педагог, психолог, социаль педагог һәм башкалар бүләкләнде. Алга таба сәхнәгә фән олимпиадаларында җиңгән укучылар чакырылды. Агымдагы уку елында бөтен Россия фән олимпиадаларында 188 урын алынган. Шуның 7-се Россия күләмендә. Олимпиадада катнашу, анда югары нәтиҗәләргә ирешүдә укучы, укытучының зур хезмәте, тырышлыгы ята. Хезмәт сөю, башлаган эшне ахырына җиткерә белү, җиңүгә омтылыш тәрбияләнә. Мишән төп мәктәбенең муниципаль этапта 4 җиңүчесе, 4 призлы урыны, муниципаль олимпиадада 1, республика олимпиадасында 2, халыкара олимпиадада 1 призлы урыны бар. Әлеге мәктәпнең 9нчы сыйныф укучысы Азалия Тимирбаева һәм аның әти-әнисе дә сөенечле мизгелләр кичерде. Уку елы Азалия өчен җиңел бирелмәгән. Бердәм дәүләт имтиханнарына һәм олимпиадаларга әзерләнү параллель барган. Укытучыларымның тырышлыгы да бәяләп бетергесез ди Азалия. Быел мин рус теленнән беренче урынга лаек булдым. Башка елларга караганда быелга күрсәткеч тагын да яхшырак. Аннан соң теге елны рус теленнән халыкара олимпиадага бардым, анда призер булдым. Мен шундый уңышларга ирештем быелны. Олимпиадага әзерләнү бик күп көч сорый. Дәресләрдән тыш әзерләнүләр, өйдә үзем аерым утырдым, укытучыларыма аерым зур рәхмәт әзерләгәннәр өчен. Алар төн йокламыйча үткәргән төннәре өчен бик зур рәхмәт. Олимпка юл, республика, төбәк-ара, халыкара, бөтен Россия фән олимпиадаларында җиңүчеләр башкаларны белемгә омтылышлары белән сокландыралар. Район данын республикада гына түгел, бөтен Россия дәрәҗәсендә дә күтәрәләр. Мондый укучылар 12 мәгариф үзәгендә аеруча күп. 9нчы сыйныф укучылары бу яктан бигрәк тә фән сөйәрләрнең күп булуы белән аерылып тора. Мәсәлән, Ландаш Гайнетдинова һәр фәнне бик яратып, күңел биреп укый. Күңеленә аеруча якыннарын тагын да тирәнтен өйрәнеп, олимпиадаларда катнаша һәм югары нәтиҗәләргә ирешә. Быелны мин биологиядан, экологиядан, инглиз теленнән, МХКдан, искусстводан һәм тагын нинди фән бар иде әле минем. Инглиз телендә икесендә дә катнаштым. Бөтенесе дә уңышлы булды, миңа бик ошады.
Ландышның сыйныфташлары да сынатмаганнар. Бу елгы нәтиҗәләр белән алга таба барырга тырышырга кирәк. Күбрәк шулай укырга, укытучылар белән бергә күбрәк шөгыльләнергә тырышабыз инде. Барыбыз да олимпиадада катнашырга тырышабыз. Классташларым муниципаль дәрәҗәсендә, регион дәрәҗәсендә урыннарга барып булдылар. Без анда бик кенә күп нәрсә белдек. Артистлар белән таныштык, җырчылар безнең яныбызга килделәр. Мин бу елны право һәм общество фәннәрендә катнаштым. Һәм минем укытучым Рушания Рахмировна. Мин бу елны региональ этапта призер һәм җиңүче булдым. Киләчәккә икенче елга дагын зуррак уңышларга ирешергә тырышам. Гомумән алганда, әлеге мәктәпнең муниципаль олимпиадада бер җиңүчесе, 9 призер укучысы, бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасының муниципаль этабында 26 җиңүчесе, 43 призер укучысы, региональ этапта 3 җиңүче, 12 призер укучысы, республика этабында 17 призер укучысы, Путь к Олимпу республика олимпиадасында 1 җиңүче һәм 11 призер укучысы, бөтен Россия йомгаклау этабында 1 призер укучысы бар. Шулай ук халыкара олимпиадада 1 җиңүчесе бар. Олимпиада әзерлекне алсак, монда укытучының тырышлыгы белән беренче булмый. Бала үзе теләп, вакытын жәлләмичә, төне көне укымыйча, нәтиҗәгә ирешеп булмый. Шуңа күрә монда укытучы да тырыш, бала тагы да тырыш дип әйтеп була. Безнең быел республика һәм регион уровненда 47 урыныбыз бар. Былтыр 35 булган. Артып киттек. Безнең мәктәптән 3 укытучы районнан үттеләр бит инде, районда җиңеп, берсе татар теле, берсе физика, берсе безнең математика. Бөтенесләгән республика урынында номинант булдылар. Өчесе бөтенебездәгән шундый номинант булып калдык. Икенче елга безнең максат инде номинантка түгел, урын алып кайту. Алла бирсә. Килдебәк урта мәктәбенең муниципаль этапта 7 җиңүчесе, 6 призы урыны, республика олимпиадасында 1 җиңүче һәм 4 призы урыны, бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында 1, рус теленнән халыкара олимпиадада 3 призы урыны бар. Әлеге мәктәп укучысы Әлфиза Ибатуллина кече сыйныфларда фән олимпиадаларында катнаша башлый. Сөенәм, чөнки минем быел соңгы елым. Соңгы тапкыр шушы сәхнәгә дә менергә насыйп булды. Рус әдәбиятыннан катнаштым, татар әдәбиятыннан да, рус теленнән дә катнаштым. Барысына да бер тигез әзерләндем дип уйлыйм. Моннарда тарих белән җәмгыять фәннәрен бирәм инде. Шуңа күрә ул фәннәргә дә яратуым бар. Укыган вакытта укытучыларның төпле белемнәре, аңа менә шушы ел дәвамында алган белемнәре бик ярдәм итте. Алай олимпиада алдыннан гына бик каты итеп әзерләнде дип әйтә алмыйм. Ел дәвамында укытучылар белән бик яхшылап әзерләнделәр. Аның өчен борчылып, сөенеп торабыз. Безнең инде ул 3нче сыйныфтан бирле менә шушы олимпиадалар юлында, Аллага шөкер, 3нче сыйныфта укыганда тормыш иминлеге нигезләреннән иншаллага кадәр барып җиткән иде. Беренче урынны алып инде алар командалары белән. Менә шуннан бирле ул шушы елда, без дә аның белән шушы елда аның һәр уңышына сөенеп, гел яхшы теләкләр теләп узатып калабыз инде. Һәм сөенеп каршы алабыз. Аллага шөкер, ел сайын үзенең уңышлары белән сөендереп торды. Һәм менә шушы уңышларында Килдебәк мәктәбе укытучыларының өлеше зур инде. Аларга бик зур рәхмәт. Күп еллардан бері Шәмердән линия производства ва магистраль газ үткәргечләр идарәсе Шәмердән лицей укучыларына махсус премияны гамәлгә куя. Оешма җитәкчесе Руслан Иванов лицей укучылары Асия Мамедова, Адель Шайдуллин, Булат Хөснетдиновка әлеге премияны тапшырды. Һәр ел сайын традиция буларак район һәм республика олимпиадаларында иң күп җиңү яулаган мәктәпләр дә билгеләп үтелә. Быел 3нче урында Измә урта һәм Түбән Шытсу төп мәктәпләре, 2нчедә Сабабаш төп һәм Саба урта мәктәпләре, 1нчедә исә Симет урта мәктәбе һәм сәләтле балалар өчен Оникс мәгариф үзәге. Менә шулай итеп, әлеге бәйрәм иң тырыш укытучылар, иң акыллы укучылар, иң сабыр һәм зирәк әти-әниләр бәйрәме булды. 27 майда Россиядә китапханәчеләр көне билгеләп үтелде. Халкыбыз гомер-гомергә китап укырга яраткан. Заманында китап уку буенча илебезнең беренче урында торган чаклары да булган. Инде китапханә ишеген ачып керүгә, сине елмаеп китапханәче каршы ала икән, ничек инде анда кабат тартылмыйсың ди. Китапханәләр китап белән халыкны бәйләп торучы нык чылбырда. Һөнәри бәйрәмнәре белән китапханәчеләрне Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсән Билалова тәбрикләде.
27 май Россияда зор бәйрәм, ул бөтен дөнья китапханәләр көне. Һәм менә шушы матур бәйрәм табигатьнең гаҗәеп матур вакытында, табигать уянган, бөтен дөнья чәчәкләргә күмелгән вакытта билгеләп үтелә. Безнең хезмәтебездә нәкъ шундый кебек, яз кебек, кешеләр күңеленә матурлык, рухи байлык алып килә. Менә бүгенге көндә инде безнең 29 китапханә бар, Саба районында 340 меңнән артык китап фондыбыз бар. Шуңа күрә гөрләп, эшләп, матур итеп эшлибез. Һәм шушы бәйрәм уңаеннан барлык китапханәчеләрне, һәм шушы һөнәргә гомерен биргән барлык өлкәннәребезне чын күңелдән матур бәйрәмебез белән котлыйсыбыз килә. Гаиләләрендә иминлек, саулык, сәламәтлек һәм һәрберсенә эшендә зур уңышлар телибез. 29 майда иң күренекле якташларыбызның берсе, галим, китап белгече, библиограф, филология фәннәре докторы, Татарстан Фәннәр академиясының хакыйкый әгъзасы, ТАССРның атказанган фән эшлеклесе Кәримуллин Әбрәр Гыйбадулла улының тууына 100 ел булды. Якташыбыз исемен йөрткән Саба үзәк китапханәсендә аның истәлегенә багышлап, без тарихта эзлебез дигән исем астында иҗади эзләнү конференциясе үткәрелде. Саба муниципаль районы Әбрәр Кәримуллин исемендәге Саба район үзәк китапханәсе Татарстан Республикасы милли китапханәсе белән берлектә үткәргән конференциянең төп максаты татар халкының үсешенә зур өлеш керткән Кәримуллин Әбрәр Гыйбадулла улының тууына 100 ел һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан танылган шәхесләрнең тормышын һәм эшчәнлеген өйрәнү, Бөек Ватан сугышында катнашкан татар хатын-кызларын ачыклау, алар турында киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Әбрәр Кәримуллинның күп кырлы шәхесен төрле яктан исемен мәңгеләштерү, китапханәләр тарихын өйрәнү, китапханәче һөнәренең дәрәҗәсен арттыруда конференциянең максатлары булып торды. Конференция эшендә катнашу өчен Казан шәһәреннән күренекле шәхесләребез, язучылар Рабит Батулла, Газинур Мурат, Марсель Галиев, сүз остасы Галим, Фуат Галимуллин, Татарстан Республикасы милли китапханәсеннән Ирек Хадиев, КФУның Габдулла Тукай исемендәге милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы Рамил Мирзахитов, журналистлар һәм башкалар кайтканнар иде. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Белалова башта кунаклар өчен китапханә буйлап экскурсия үткәрде. Эшчәнлекләре, гамәлгә куелган проектлар, эчтәлекле бай күргәзмәләр белән таныштырды. Әбрәр Кәримуллинның бала чагы, яшьлек еллары буенча әзерләнгән әдәби шара күренекле якташыбызның ятимлектә үскән сабый вакытын, Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыкларын, туган ягына булган хисләрен аңларга ярдәм итте. Конференцияне ачу тантанасында Саба районы хакимияте башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов катнашты. Күренекле шәхесләребез татар милләтен, татар китабын югары күтәргән һәм аны башкалар алдында таныткан галим Әбрәр Кәримуллин турындагы истәлекләре белән уртаклаштылар. Татарстан милли китапханәсеннән Ирек Хадиев Әбрәр Кәримуллин белән эшләгән хезмәт елларын аерым җылылык белән искә алды. 1992 елда милли китапханәгә эшкә килгән көннәремнән башлап Әбрәр абыйның вафатына кадәр аның белән бергә бер бүлмәдә утырып, кулга кул тотынышып, теге көн сайын даими рәвештә булмаса да бергә эшләргә туры килде. Бер эш юнәлешендә, татар китабының тарихын өйрәнү юнәлешендә бергә эшләргә туры килде. Фикерләшергә, аның үгет насихәтләрен тыңларга, әйме, проблемалар килеп чыкканда, нәрсәндер аңламаган чакта аның янына барып, килеп, үзе белән сөйләшеп, аңлашып, аның кыйммәтле киңәшләрен ишетергә һәм анда булган билиминнән файдаланырга туры килде. Соңгы көннәренә кадәр диярлек бергә булдык һәм менә аның соңгы сыйыну урыны Шәбия Шүршигә алып кайтып, зиратка алып кайтып җирләргә дә туры килде. Әбрәр абыйны ничек дип әйтим, хөрмәт иттек кенә дип әйтергә аз булыр. Яраттык, серләребез килеште. Гомумән дә фән ягыннан да булсын, тормыш турында да ул безгә гомумән тормыш дәресләре дә бирде. Чөнки зур тәҗрибә туплаган, зур тормыш мәктәбе узган күренекле кеше иде ул, галим генә түгел, гомумән кеше буларак та чын татар кешесе, чын татар ир-егете һәм каһарман буларак менә без аны бүгенге көндә дә шулай искә алабыз һәм минем чын күңелемнән Саба халкына, Сабаның җитәкчеләренә рәхмәт әйтәсем килә. Аның истәлеген шулай югары дәрәҗәдә саклаган өчен һәм яшь буынга тапшыра барган өчен. Булай булса, Әбрәр абыйның исеме онытылмаячак. Әбрәр абыйның гына түгел, башка барлык күренекле якташларыгызны да шулай зурлап, исемнәрен искә алып, хөрмәт итеп яшәргә язсын сезгә, хөрмәтле Сабалылар. Конференцияга килгән олпат шәхесләребезнең күбесе Әбрәр Кәримуллин белән аралашып яшәгәннәр, эшләгәннәр. Ул алар күңелендә олы ихтирамга лаек кеше һәм галим буларак саклана. Әбрәр Кәримуллин халкыбызның рухи байлыгын, рухи тарихын
күрсәтә алды. Һәм әйтергә кирәк, аның бу хезмәтләре татар халкына гына карамый, бәлки менә шуңа нигезләнеп, төрки халыклар, ул үзбәкләр, төркмәннәр, казаклар булмасын, кыргызлар булмасын, хәтта Төркиянең үзендә дә әле менә бу мәсьәләләрне үзәккә куеп, тикшерелгән фәнни хезмәтләр юк иде, кайберләрендә бөтенләй юк иде, Төркиядә юк дәрәҗәсендә иде. Менә аны беренче тапкыр безнең Әбрар абый Кәримуллин эшләде. Аннан тагын зур бер ачыш шуннан гыйбарәт. Ягъни ул методологик караш булып тора. Төрки халыклар үзләренең китап тарихын азмы күпме барлый башладылар, ләкин бер сорау һаман да ачык калды. Менә нинди китап ул милли китап дип атала ала? Әбрар абый менә шуның билгеләмәсен бирде. Нинди китап? Әйтергә мөмкин. Менә татар телендә язылса, димәк татар милли китабы, казак телендә язылса, казак милли китабы дип атала инде ул. Нигә монда аптырап торырга дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин Әбрар абый алай уйламый. Чөнки әле китапның теле ул теге яки бу китапның теге яки бу милләткә караганлыгын белдерми. Тел әле төп күрсәткеч түгел, әлбәттә бик әһәмиятле күрсәткечләрнең берсе ул. Ләкин менә бу китап ул ни өчен язылган, ул кемгә хезмәт итә? Чөнки татар телендә язылып та татарга каршы аны бөтенләй бозып күрсәтә торган китаплар булырга мөмкин. Шуңа күрә әле тел мәсьәләсе хәл иткеч күрсәткеч түгел. Һәм ул әйтә, ул теге яки бу халыкның телендә язылсын, аның чын тарихын күрсәтсен, чын милли рухын күрсәтсен, аның җәмгыятьтәге бүгенге урынын күрсәтсен һәм әлбәттә киләчәге турында гамьләнсен ди. Менә шушындый китапны гына без чын мәгънәсендә милли китап дип карый алабыз. Конференция үз эшен секцияларга бүленеп дәвам итте. Конференциядә татар халкының бийек улы Әбрар Кәримуллин, Бөек Ватан сугышында катнашкан милләтебезнең батыр уллары, кызларының каһарманлыклары, тормышы һәм иҗади эшчәнлекләре төрле юнәлешләрдә тикшерелде. Гасырлар буена халкыбызда китап укуга мәхәббәт уяткан, милли аңыбызны үстерүгә өлеш керткән китапханәчеләр һәм китапханәләр тарихы буенча да эзләнү эшләре алып барылган. Конференциядә катнашу өчен 8-11 сыйныф укучылары, студентлар, китапханәчеләр тарафыннан эшләр тәкъдим ителде. Иң яхшы чыгышларны конференция барышында тыңларга мөмкин булды. Бик кызыклы темалар күтәрелеп, тормышлары, каһарманлыклары һәм иҗатлары өйрәнүгә лаек шәхесләр турында бай эчтәлекле чыгышлар язылды. Батырлар бит үлми, мәңге яши, иле, теле, халкы барында юнәлешендә Бөек Ватан сугышында катнашкан танылган ир-ат якташларыбыз турында сөйләнде. Балык бистәсе, Орша, Балташ, Зәй районнарыннан катнашучылар да бар иде. Икенче юнәлеш милләтемнең югалмас хәзинәсе. Китапханәчеләр тормышын, эшчәнлеген яктырткан әлеге юнәлештә 11 эш каралды. Конференция эшенең күңелле мизгелләреннән берсе җиңүчеләрне бүләкләү булды. Чыгышларга нәтиҗә ясап, жюри җиңүчеләргә диплом, акчалата бүләк тапшырды. Җиңүчеләрнең берсе Кызыл Мишаулы китапханәчесе Гөлнәзирә Әүхәдиева иде. Мин бүген Әбрар Кәримуллин исемендәге иҗади эзләнү конференциясендә без тамырлары буенча Кызыл Мишаулына барып тоташкан бүгенге көндә Кемерово шәһәрендә яшәүче милләттәшебез Григорьева Рәйхана Шафик кызы турында сөйләдем. Себер якларына барып төпләнгәннән бүгенге көнгә кадәр шунда яшиләр Кемерово шәһәрендә. Һәм татар телен саклау, татарның динне, гореф-гадәтләрне, милләтебезне саклау өчен үзләреннән бик күп тырышлык кертәләр. Рәйхана ханым хәзерге вакытта балалар китапханәсендә татар мөхите тудырган. Ул үзенең бер бүлмәдә татар мөхите ача һәм анда татар курчаклары ясый. Анда Габдулла Тукайның Шүрәлесе, Су анасы да урын алган. Кулгали һәм Идел Болгар дәүләтенә кагылышлы
тарихи экспонатлар да бик күп инде. Тарихың зур, юлың ерак. Галижәнәп татар китабы дигән исем белән түгәрәк өстәл артында сөйләшүдә жанлы һәм кызыклы барды. Райондашыбыз Яңа Мишән авылыннан Симбилә Ибраһимова, Илмира Гыймаева, Әбрәр Кәримуллинга багышланган шигырьләрен укыдылар. Язучылар, галимнәр чыгыш ясады. Катнашучылар үзләрен борчыган сорауларны күтәрделәр. Язучылар, китапханәчеләр бергәләп китапны укучыларга җиткерү юллары турында фикер алыштылар. Нинди генә дәрәҗәләргә ирешсә дә, Әбрәр Кәримуллин һәрвакыт сабаныкы булып калды. Туган җирен яратып, сагынып яшәде. Ул васияте буенча туган авылы Шәбия Шушидә җирләнде. Аннары китапханәчеләр, Казан шәһәреннән кайткан кунаклар Әбрәр Кәримуллинның туган авылы Шәбия Шушигә юл тотты. Биредә алар улуг галимнең туган нигезендә булдылар. Аның кабрен зиярат итеп чәчәкләр салдылар. Аннары авыл халкы, мәртәбәле кунаклар, китапханәчеләр бик күңелле итеп Сабан туйга бирнә җыйдылар. Күренекле галимебезнең ике басуарташ авылында яшәүче туганы Алмаз Әгъләмҗанов та Шәбия Шуши авылына авылдашлар, кунаклар белән очрашуга килеп, әлеге нигездән Сабан туйга бирнә тапшырды. Шушы көннәрдә Лесная сказка күңел ачу комплексында Татарстан Республикасы коммерцияле булмаган оешмаларның интеллектуаль сабан туе узды. Ул Татарстан Республикасы коммерцияле булмаган оешмалар остазлык мәктәбенең чыгарылыш чарасы буларак үткәрелде. Байлар сабасында урнашкан Лесная сказка кунакхана күңел ачу комплексында 100-гә якын катнашучы, белем бирү курсын тамамлаучылар, җитәкчеләр һәм мәртәбәле кунаклар җыелды. Школа наставничества появилась благодаря вам, представителям НКО, потому что мы получили такой запрос, Общественная палата, что мы хотим учиться и хотим учиться именно знаниям современным, которые помогают выстраивать стратегии, долгосрочные программы развития наших некоммерческих организаций, повышать свои управленческие компетенции. И вот уже в 2023 году, в декабре, Альфия Фатовна, директор нашей школы, кроме того, что председатель комитета, комиссии нашей общественной палаты и директор фонда «Акбарс-Созидание», вот комиссия разработала первую программу «Стратегическое управление для семейно-ориентированных НКО». Ну, тогда был тематический год, и в первую очередь надо было именно некоммерческие организации профильные охватить. И программу мы в декабре 23-го презентовали, с 24-го был дан старт обучению. Агымдагы елның 5 айы дәвамында коммерцияле булмаган оешма вәкилләре остазлык мәктәбе узды. Бу мәктәп кысаларында бөтен республикадан һәм якындагы төбәкләрдән коммерция оешмалары җитәкчеләре үзләренең идарә итү күнекмәләрен үстерделәр. Важно отметить, что эта школа наставничества у нас уже второй год. Первый запуск был в 2024 году. И отрадно, что выпускники 2024 года пришли еще и в 2025 год. В 2025 году мы подготовили новую программу. И вот сегодня участники говорят о том, что они хотят учиться еще. И таким образом уже на 3-й год обучения мы уже запланировали новую программу. Мы ее будем презентовать в Общественной палате, иншаллах, в декабре. То есть это проект совместный Общественная палата, корпоративный университет Акбарсбанка, Акбарсбанк непосредственно, когда очень важно, что вот такая важная социальная миссия реализуется еще и при такой коллаборации социальной и бизнеса. Узган ел республика БРИКС саммитын кабул итте. Саммит рухы белән илһамланып, Татарстанда коммерцияле булмаган оешмаларның интеллектуаль сабан туе БРИКС плюс илләре саммиты стилендә уздырылды. Һәм катнашучыларга иҗади лаборатория, курсны тамамлаучылар өчен идарә итү бурычларын хәл итү буенча кейс чемпионат һәм идарә компетенцияләре буенча бизнес-классны үз иченә алган уникаль программа тәкъдим итте. Катнашучылар кызыклы формат ярдәмендә командаларга бүленгән иде. Теркәлү вакытында аларның һәркайсы БРИКС илләре Бразилия, Россия, Хиндстан, Кытай, Көньяк Африка Республикасы, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Иран, Мисыр, Эфиопия һәм Индонезия флагы төшерелгән талонын алды. Ә биремнәрне үтәргә курс тыңлаучыларының белемнәре ярдәм иткән. Без инде бүген үзебезнең хезмәтләребез, эшләребезнең нәтиҗәсен күрсәтәбез һәм шушы курслар уку кысаларында без нәкъ менә идарә юнәлешендә компания белән, кешеләр, волонтерлар белән җитәкчелек итү һәм проектларны ничек гамәлгә ашыру буенча шактый күп белемнәр алдык.
Барысның тренерлары һәм гомумән безнең Татарстан Республикасының иҗтимагый палатасы оештырган бу эшләр бүген йөздәгән коммерцияле булмаган оешмаларның җитәкчеләрен һәм аларның вәкилләрен җыйды. Һәм без инде шушы чарага рәхмәтле һәм киләчәктә бу белемнәрне кулланып, безнең республикабызда коммерция булмаган оешмалар тагын да ныграк эшләрдәр һәм тагын да халык өчен файдалы социаль проектлар саны артыр дип ышанып калам. Шунысын да искәртеп үтик. Программа Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасының социаль мәсьәләләр, хәйриячелек һәм коммерциягә карамаган секторны үстерү комиссиясе тарафыннан Акбарс банк корпоратив университеты һәм Акбарс Созидание хәйрия фонды белән берлектә эшләнгән. Проект гражданнар җәмгыятен үстерүгә бирелгән Татарстан Республикасы рәисе гранты акчаларына быел 2нче тапкыр гамәлгә ашырыла. Сабантуй татарның сабан эшләре төгәлләнгәч үткәрелә торган борынгыдан килгән күңелле милли бәйрәме. Аңа әзерлек бирнә җыю йоласы белән башлана. Инде ничә гасырлар үз матурлыгын югалтмый, бүгенге көнгә килеп җитеп, бу матур гадәт дәвам итә. Районыбызда бирнә җыюга 28 май көнне үк керештеләр. Сабабыз зур, оешма предприятиеләр ныклы әзерлек белән халкыбызга Сабантуйны якынайтырга тырышты. Коллективлар һәр елдагыча күңелле итеп халыкны бәйрәмгә дәшеп бирнә җыйды. Милли киемнәрдән урамнарга гармун моңнарын, халкыбыз җырларын яңгыратып бәйрәм рухы таратты. Районыбыз Сабабыз халкы яхшы теләкләрен җиткереп аларга Сабантуй мәйданында, уеннарда, спорт ярышларында катнашачак уенчыларга дип бүләкләр тапшырды. Һәркемнең күңеле шат, һәркем бу матур йоланы көтеп ала. Тормышларыбызга муллык, ил көннәребезгә тынычлык бирсен Ходай. Байлар сабасында Сабантуе 7 июньдә сәгать иртәнге 9-да башлана. Һәр елдагыча иртәнге 9-нчы яртыдан Саба Җәмигъ мәчете яныннан Сабантуй мәйданына халыкны автобуслар йөртәчәк. Шулай ук Сабантуена милли киемнәрдә килүчеләр арасында махсус бәйге дә оештырылачак. Шуңа күрә милли киемнәрегезне инде бүгеннән үк барлый башлагыз. Районыбыз авылларында Сабантуе 8 июнь көнне үтәчәк. Хәзер спорт турында. Саба йөзү бассейнында шөгыльләнүче балалар ел дәвамында төрле дәрәҗәдәге ярышларда катнашып, үзләрен сыныйлар һәм зур уңышларга ирешәләр. Узган атнада алар үз осталыкларын әти-әниләренә дә күрсәтте. Беренчелек өчен көч сынашты. Иң элек йөзүчеләрне Саба Олимп спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде. Ирешкән уңышлары өчен рәхмәтен белдерде. Тренерларның өлеше бик зур булуын ассызыклады. Уку елы дәвамында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән һәм спорт мәктәбенә баллар китергән йөзүчеләргә сертификатлар тапшырылды. Аннан соң ярышларга старт бирелде. Бәйгедә 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр 60-тан артык бала катнашты. Кызлар һәм малайлар яшь үзенчәлекләренә карап төрле дистанцияләрдә көч сынашты. Алар 50-100 метрда ирекле, аркада, комплекслы һәм брас стильләрендә осталыкларын күрсәтте. Ә бу вакытта тренерлар һәм әти-әниләр балалар өчен җан атып утырды. Призлы урын алучыларга грамота, медаль һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Тагын бер көннән җиһанга ямьле җәй аяк баса. Аның беренче көне кадерле балаларыбызны яклау көне билгеләп үтелә. Ил көннәребез тыныч булып, һәр бала сау-сәламәт, озын гомерле, бәхетле яшәсен. Йөзләре һәр вакыт сөенеч һәм шатлыктан балкып торсын дип телибез. Һәм балаларыбызны шушы матур көн белән чын күңелдән котлыйбыз. Шулай ук уку елын төгәлләп көтеп алган җәйге каникулларда башланып китте. Хәүеф-хәтәрсез, күңелле вакыйгаларга бай, рәхәт җәйге яллар булсын дип телибез. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин һәм иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.